Быйыл Казанда 8 яңа балалар бакчасы ачыла. Яңа учреждениеләргә Константиновка, Лето һәм Ситмойне Ботрак комплексларында яшәүчеләрнең балалары йөрәячәк. 5 балалар бакчасы демография илкүләм проекты, 3-се торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проекты буенча төзелгән. Барлык объектлардан төзү тәмамланып килә, инде эшләп килүче учреждениеләрне дә тәртипкә китерәләр. 9-нда капиталь ремонт бара, 7-сендә эшләр тәмамланган. Быйыл балалар бакчаларына беренче тапкыр 11 мең бала барырга тиеш. Алабугада беренче сыйныфка баручы укучыларга яңа букчалар, дәфтәрләр, буяулар, башка мәктәп кирәк-яраклары тапшырылды. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит республика акция секцияларында 77 бала букчалар һәм канцтоварлар җыелмасы алды. Булачак укучыларны яңа уку елы белән котладылар. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе Татарстанда 14 ел инде гамәлдә. Быел республикада 1000нән артык бала кирәкле ярдәм ала. Партия янына барлыгы 20 меңгә якын беренче сыйныф укучысы утыра.